Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Хайваннарны коя жибергәннәр. Халык инициативасы активистлары Тулпар зоопаркында яшәгән хайваннарның хәзергесе турында шаккаткыч дөреслекне сөйләделәр. Кар патша бикәсе Мшалыда яши. 13нче мәктәп укучылары һәм укытучылары холда үзенчәлекле фотозона оештырды. Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы йоктыруның 99 яңа очрагы ачыкланган, 51 кеше хастаханәгә озатылган, 48 кеше өендә дәваланам диелә ведомство хәбәрендә. Шулда узган тәүлектә коронавирусның тагын 7 очрагы теркәлде. Шулай итеп 23 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 41963 очрагы билгеле. Аларның 35327-се терелгән, 197-се узган тәүлектә. Хайваннар коя югалган. Тулпар от спорт мәктәбе каршындагы зоопарк ябылган. Экзотик хайваннарны игелекле кулларга таратканнар. Халык инициативасы активистлары кечкенә генә тикшерү үткәреп, бу кулларның игелекле булмавын ачыклаган. Кайбер мәгълүматлар буенча, буланнар ит комбинатына, арысланнар күчмәм зоопарк калеккән. Активистларның берсе белән безнең төшерү төркеме очрашты. Шит кешеләргә керү тыела. Монда язма кайчандыр популяр булган Шолы зоопаркы ишеге янда эленеп тора. От спорт мәктәбе элекеге режимда эшли. Балалар атлар белән шөгыльләнә, әмма Тулпардагы зоопарктан буш вольерлар гына калган. Животные, ну вот то, что видите. На реконструкцию пока закрыт. Ремонтная работа. Олени, вот это. Львицу увезли же уж. А куда увезли? Я не знаю. Элекеге зоопарк җитәкчелеге бүрләр һәм буланнарның аюучылык хуҗалыкларына тапшырылуы турында хәбәр итте. Әмма халык инициативасы активистлары сүзләргә ышанмый. Алар прокуратурага запрос ясаган һәм җавап шаккатырган. Есть официальное письмо за подписью директора конспортивной школы Тулпар Мингазова о том, что 9 оленей переданы в охотничье хозяйство Вятский берег. Но в то же время, в том же материале проверки, есть бухгалтерский документ, это акт о передаче оленей в крестьянско-фермерское хозяйство Минихузина, известного производителя колбасы из оленины. По поводу волков есть только документ о том, что волки переданы частному лицу. Зоопаркның иң яраткан хайваннарына килгәндә Киара Арсланын Роман Ваганов сүзләренчә күчмә бар зоопаркына билгеләгәннәр. Зоопарк чалда вакытта без җәйге чорда аның турында бер генә тапкыр сөйләмәдек. Андай хайваннарның яшәү шартлары коточкыч, кечкенә читлекләр һәм хайваннарның кычкырулары шәһәрдәшләр бу уңайдан вәгъдәләр белдерде. Искәртеп узабыз, ул вакытта бар җитәкчелеге безгә бизнес табышлы түгел, үзләре хайваннарны таратырга әзер, тик алар берәүгә дә кирәк түгел дип аңлаттылар. Не хотят животных. Кто животными надо мучиться? Их кормить, их надо смотреть, убрать. Шолдан күчмә зоопарк бөгелмәгә китте. Хәзер Роман Ваганов мәгълүматлары буенча хайваннар яши торган кысаны читлекләр Азнакай районында урнашкан. Халык инициативасы алга табада хайваннарны тиешенчә карамауга каршы көрәшәчәк. Ләкин ялгызын гына бу эштә кыенга туры киләчәк. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Әгәр сезне дә борчып торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. 2021 елда Татарстан Республикасында кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил тарафыннан дәүләт органнары җитәкчеләре белән гражданнарны бергәләп кабул итү практикасы дәвам итә. Шул уңайдан шаулар үз сорауларын Skype программасы аша Татарстан Республикасында кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкилнең җәмәгать ярдәмчесенең кабул итү бүлмәсенә турыдан-туры тоташтыру юлы белән бирә алалар. Ул 33нче мәктәптә урнашкан. Сәрия Сабурская һәм Әнвәр Закировка мөрәҗәгать итәргә теләүче республика халкына 843 236 41 80 телефоны аша алдан язылырга һәм билгеләнгән вакытка Татарстан Республикасына кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкилнең җәмәгать ярдәмчесе кабул итү бүлмәсенә яисә кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил аппаратына килергә кирәк. Шәһәрнең 13нче сәнгать балалар мәктәбендә Кар патша бикәсе яши. Әйтергә кирәк, ул кагаздан ясалган. Мәктәп укытучылары һәм укучылары холда үзенчәлекле фотозона оештырды. Тулырак киләсе сюжетта сөйләрбез. Ну-ка вы сделайте вот так вот еще. Сделайте класс. Ну-ка сделайте все. Все.
Сәнгать мәктәбе холлы хәзер укучыларның иң яраткан урыны. Биредә фотога төшергә теләүчеләр һәр чак күп. Кар патша бикәсе белән фотозонаны педагоглар балалар белән берлектә ясаганнар. Я помогал делать оленей, все это делалось из картона. Делали мы это неделю с чем-то. Было очень интересно. Проект кәгазь пластика техникасында ясалган. Катлаулы, һәр деталь, кар патша бикәсенең йөзе, куллары бөтенесе дә алдан уйланылган. Көткәнгә караганда да яхшырак килеп чыкты ди педагоглар. Но мы сделали за 2 недели, так как у нас коллектив очень большой, детей очень много, интересно было детям. Педагоги и днями, и ночами работали. Балаларның кәгазьдән ясалган эшләре сәнгать мәктәбендә бихисап. Ел саен биредә ел символы буенча республика күләм бәйге уза. Татарстанның күп кенә районнарыннан талантлы балалар үзләренең эшләрен җибәргәннәр. Уже собрано более 400 работ. Все новогодние каникулы. Эта выставка будет радовать наших посетителей, всех ребят, которые придут в нашу школу во время зимних каникул. Хәзер сәнгать мәктәбе укучылары репетицияләр белән мәшгуль. Яңа елны алар җыр биюле тамаша белән каршы алырга әзерләнә. Лилия Хәбибҗанова, Айдар Мусин, яңалыклар. Омега сәүдә үзәгендә Polaris электроника һәм көн күреше техникасы кибете ачылды. Шәһәрдәшләр өчен мавыктыргыч акцияләр әзерләнгән. Тулырак киләсе материалда. Үтүк, тузан суырткычы, чәйнүк һәм мультиварка, көнкүрештә алыштыргысыз техника. Алар ярдәмендә йортыбыз чистарак, ризыкларыбыз тәмлерәк һәм тизрәк пешә. Бөтенесен бер юлы сатып аласы гына килеп тора. Шәһәребездә Polaris электроника һәм көнкүреш техникасының икенче кибете ачылу уңаеннан берничә көн рәттән акция узачак. Кибетнең үз бренды товарларына 50% ташлама булачак. Давно хотела купить робот-пылесос. Пришла сегодня в магазин, а тут оказалась просто огромная скидка 50%. Поэтому вместе с одной покупкой я купила еще одну. Это мультиварка. Теперь я буду готовить просто очень вкусные ужины, плов и так далее. Акция танылган брендлы берничә модель телевизорларга да каралган. Аларны 30% ташлама белән алырга мөмкин. Сыйфатлы сурәт, тавыш, опцияләр төрлелеге, телевизор каравы тагын да күңеллерәк булачак. До 31 декабря у нас проходит акция скидка 50% на технику Polaris. До 30% скидка на телевизоры. У нас большой ассортимент техники. Роботы-пылесосы, блендеры, утюги, чайники. Приходите. До 31 декабря у вас есть очень хорошая возможность сэкономить, взять технику со скидкой 50%. Мы ждем вас. Polaris кибетендә ашхана һәм йорт техникасы бихисап, су җылыткычлар, һава дымландыручы җайланмалар, ит чыгаргыч, кофеварка һәм башка сыйфатлы товарлар. Ошаганын сайлап кына ал. Консультантлар сезгә техниканы сайларга ярдәм итәргә һәр чак әзер. Polaris кибете Омега сәүдә сервис үзәгенең икенче катында урнашкан. Әбесіздің есігізге түшірәбіз коронавирус инфекциясы білән ауыршылар саны күннен күн орта прививкам ясатырға ашығасы вирусны юқтырмас үшін ол ең ышанышлы ысул. Өзігізді һәм яқынарғыздан сақлағыз. Бүгінгі шулар еді. Мен Алина Валиева. Сіздің білән сау болашам. Иқтибарыңыз үшін рахмет. 7 января. Концертный зал мэрии. Татьяна Буланова. Новогоднее чудо с Камчатки к вашему столу. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. С 20 по 26 декабря. Улица УТЦ Грин, остановка Глобус.